Азнакай үзешчәннәрен тамашачы һәр вакыт җылы кабул итә, олылап, аларны Азнакай артистлары бит дип алкышларга ярата. Бу юлы да үзешчән сәнгать смотр конкурсында районның 44 авыл мәдәният йорты катнашты. Әлеге мәдәният сәнгать бәйгесе быел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына, районыбыз оешуның 90 ел тулуына багышланды. Смотр конкурсы алдан ук оешкан төстә башланып китте. Авыл үзешчәннәре 11 мәйданчыкта үз талантларын күрсәтеп, жюри 17 номинациядә җиңүчеләрне билгеләде. Бәйгедә катнашучылар игълан ителгән темалардан читләшмәгәннәр, үз чыгышларында аны тирәнтен яктыртырга тырыштылар. Тамашачы да алар чыгышын үз итеп, яратып кабул итте. Инде нәтиҗәләргә килсәк, беренче урынны Татшуган һәм Сукаеш, икенчене Учәлле һәм Мәсгуд, өченче урынны Чалпы мәдәният йорты коллективлары бүлеште. Гран-прины Уразай мәдәният йорты яулады. Хәзер без сезгә шул концертны тәкъдим итәбез. Сезнең туган телебез, татар телендә сәламлыйбыз. Хош килдегез, хөрмәтле достар. Ассаляму-алейкум, хуш килепсез. Добрый вечер, дорогие друзья. Човні дівчина, пісню співає.
мәңгілік матур бит ул туған тел. Гүлләр, гүлләмәләр бизәп торган тел. Назлыйсың да иркәлисең җанымны. Нишек итеп күтәрмисең данымны. Сагыш, моң таратучы назлы тел. Иң газизе бу дөньяда азмы тел. Сине зурлап күпме җырлар җырланган. Иң мөкаддәс шигъри юллар юлланган. Праздничный день, дорогие друзья, уважаемые гости, наши многоуважаемые руководители. Мы рады приветствовать вас в этот праздничный весенний день на нашем праздничном концерте. Россияда фән һәм технологиялар, Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Һәм шулай ук быел Азнакай районы оешуга 90 ел тулуны да билгеләп үтәбез. Быелгы смотр конкурсыбызда нәкъ менә шушы тарихи даталарга багышланды.
В этом году смотр конкурса художественной самодеятельности посвящен году родных языков и народного единства, 90-летию образования Аснакаевского района. И прежде чем мы начнем наш сегодняшний концерт, состоится награждение лучших коллективов, победителей смотр конкурса. Давайте сейчас подарим самые громкие аплодисменты всем участникам смотр конкурса и поблагодарим за активное участие. İcad җимешләренә куанабыз. Һәм сезнең каршыгызда шушы смотр конкурста катнашып, җиңүгә лаек булган лауреатлар һәм дипломантлар чыгыш ясаячак. Сәхнәбез түренә смотр конкурс нәтиҗәләре белән таныштыру һәм шулай ук җиңүчеләрне бүләкләү өчен Азнакай муниципаль районы башкарма комитетының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Гыйләҗев Дамир Рашад улын, Азнакай муниципаль районы башкарма комитетының мәдәният идарәсе җитәкчесе Хафизова Гөлсинә Сәйҗан кызын чакырып калабыз. Рәхим итегез. Также бурные аплодисменты приглашаем наших многоуважаемых руководителей на нашу праздничную сцену. Бик зур рәхмәт. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Сәнгать яратучы, сәхнәне яратучы, моңга гашыйк тамашачылар. Күрәсезме, нинди улы бәйрәм. Күңелләр сөйнә. Күпме сәләт, күпме талант, күпме моңга, күпме биюгә, күпме мәдәнияткә, сәнгатькә гашыйк халык бездә. Чыннан да Азнакайның халкы бик талантлы аны, бик сәләтле аны. Аны бүген көндә бар җитәкчеләр генә түгел, бар халык шулай ди. Менә әгәр дә карасаң, шушы сәхнәдән генә дә, Азнакай сәхнәсеннән генә дә күп йолдызлар үсеп чыкты. Рәсәйнең халык артисткалары бүгенге көндә бездә бар. Татарстанның атказанган Татарстанның халык артистлары шушы сәхнәдә үзләрен күрсәтеп, алга таба үстеләр. Күрәсезме, бүгенге халкыбыз нинди талантлы. Менә шушы елга багышлап үткәрелгән зур бәйгедә генә дә, бу ел гына да 1000нән артык үзешчән артист катнашты. Барлык авылларыбыз бәйгедә катнаштылар. 44 авыл 11 зонаға бүленеп, шушында үзләренең талантлыларын, үзләренең сәләтләрен, үзләренең нәрсә белән җанып килгән моңларын, гомумән булдыклыкларын күрсәттеләр. Мин дә чын күңелемнән барлык хәвәскәр артистларга үзебезнең җитәкчебез Марсис Барышыннан улы рәхмәтләремне әйтәсем килә. Чыннан да булар, беләсезме, тормышның тәнен табып, кадерен біліп яши торган артистларыбыз, кешеләребез, халкыбыз шушындай. Олар ялны да белмиләр, алар бүгенге көндә шушы сәхнәгә моңга гашыйк халык. Менә безнең халкыбыз шушының белән бик байды. Без чыннан да эшлиләр дә без, ялда итәрләр без, сәнгатьне дә яратабыз, сәхнәне дә яратабыз. Сәхнәне һәм сәнгатьне яраткан кеше, аның күңеле һәр вакытта да бай була. Мин чын күңелемнән барыгызны да бүген шушы улуг бәйрәм белән тәбрик итәсем килә. Киләчәктә дә сәнгатьтән моңнан аерылмыйча, матур итеп эшләргә, матур итеп яшәргә насыйп булсын. Аерым рәхмәтем әлбәттә коллективларга. Аерым рәхмәтем шушы коллективларны туплаган җитәкчеләргә, авыл башлыкларына. Алар безнең арада утыралар бүген көндә. Битараф булмаган кешеләргә, барыгызга да киләчәктә дә матур итеп менә шушы сәхнәләрне тутырга насыйп булсын. Киләчәктә дә матур итеп яшәргә, кайгы белмичә яшәргә насыйп булсын. Бәйрәм белән барыгызга. Хәерле кичләр, исәннәрмесез хөрмәтле Азнакайлылар, безнең хөрмәтле үзешчән сәнгать артистлары. Менә республикабызда
туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елын инде бик зурлап бәйрәм иткән вакытта. Шулай ук районыбызның 90 еллыгын билгеләп үткән чорда без дә инде үзебезнең чиратта районыбызда бик зурлап шушы темага багышланган смотр конкурс үткәрәбез. Һәм бүген без бик зурлап шушы смотр конкурста җиңү яулаган коллективларны бүләкләп китәбез. Шулай ук мәдәният идарәсе исеменнән дә мин инде вакыт табып шушы смотр конкурста катнашкан үзешчән сәнгать артистларына чиксез зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Шулай ук мәдәният хезмәткәрләренә, авыл башлыкларына, әле безнең авылларыбызда сәнгатькә гашыйк, мәдәнияткә гашыйк кешеләр әле бетмәгән. Һаман инде әле моң дәрьясы, моң чишмәсе саекмаган. Әле авылларыбыздан сәнгатькә гашыйк, сәнгать белән шөгыльләнүчеләр үсеп торалар һәр вакыт инде. Менә безнең үзләренең матур җырлары, матур биюләр белән сөендереп торалар. Киләчәктә дә шушылай сәнгатькә, мәдәниятка инде шушындай уңай караш кимемәсен, киләчәктә дә шушылай зур уңышларга ирешергә язсын. Һәр барчабызга да иҗади уңышлар насыйп булсын. Иң тәңгәсе озакка кала дигәндәй, мин чын күңелемнән, халык исеменнән үзебезнең мәдәният идарәсенә улы рәхмәтләрне җиткерәсем килә. Чыннан да бездәге кебек оешканлык, бездәге кебек менә шушы чараларны оештыру җәмгыятебезнең күп кенә районнарында юкбайлы. Менә бездә сәхнә әһелләре бик күп киләләр безнең артистларыбыз, алар безгә шаккатып китәләр. Бездәге оешканлыкка, бездәге булдыклылыкка менә без карасак, 2020 елда гына да әле шушы афәтләргә карамастан 13 меңнән артыграк төрле чара үткәрелгән. Менә шушыларның барысында да безнең мәдәният идарәсе башлап йөрүче, үстә торучы, нигездә торучылар. Мин чын күңелемнән аларга, сезгә, сезнең командага, сезнең кул астында эшләүче барлык клуб работникларына, барлык клуб хезмәткәрләренә, авылдагы мәдәният чараларын оештыручыларга чын күңелемнән олы рәхмәтемне җиткерәм. Бәйрәмнәр булсын, мөбарәк, табыннар булсын түгәрәк. Бүгенгедәй бәйрәмнәрне гел каршылык бергәләп, исәнмесез хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Иң беренче тәбрикләүебез үзенең матур бәйрәмен билгеләп үтүче Зәйр абый Зәкиевка юлланыр. Март айында бу дөньяга бер малай аваз сала. Теләк тели әти-әни, изге булып үз бала. Сәламәт бул, игелекле, озын булсын гомерең, ата-ана хакын хакла. Терәгебез бул безнең. Бу шигъри юллар бүгенге көнне гомеренең 50 яшьлек матур чорына аяк баскан газиз улым, сөекле тормыш иптәшем, яраткан әтиебез, туганнарым дип изелеп торган ихтирамлы һәм игътибарлы энебез, абыебыз Зәкиев Зәйр Рәшит улына багышлана. Кадерле кешебез 1971 елның 7 мартында Түбән Якый авылында Рәшит Зәки улы һәм Роза Мияссәр кызы Мәрдан Шиннар гаиләсендә 2 кыздан соң көтеп алынган малай булып дөньяга килә. Бик шук, тик тормас, тапкыр сүзле, арчык кебек бетерелеп торган малай була ул бала чагында. Аннан инде мәктәп еллары. Алабуга педагогия институтында югары белем алу. Мәктәптә, институтта да сынатмадың син сөеклебез. Һәр вакыт алдынгы, мактаулы укучы, студент булдың. Институттан соң инде туган мәктәбендә укыту, директор вазифасын башкару. Бик матур да, җаваплы да, дәрәҗәле дә хезмәт юлы уздың ул чорда. Укучылар һәм укытучылар коллективында, районда зур абруй яуладың. Эшеңне бар күңелеңне биреп башкардың. Эшең белән бер рәттән әбиеңә, әти-әниеңә, апаларыңа терәк, таяныч була белдең. Гомереңнең яшьлек дип аталган шушы матур мизгелендә язмыш сине сөйгән ярың
Ерак Башкортстанның Тәтешле районы Кашкак авылында туып үскән сылу кыз Ләйсән Әгләм кызы белән таныштыра. Һәм менә Аллага шөкер, кулны кулга тотынып, бер гаилә булып яшәүегезгә дә шушы көннәрдә 23 ел тула. Безнең язмыш икебезгә уртак. Тар сукмаклар тоташтылар юлга, назлап кына күзләреңә багам, кулларыңны аламын да кулга. Дип эндәшәм бүген сиңа, кадерле кешем минем. Әйе, матур итеп улыбыз Нияз һәм кызыбыз Айсылуга гомер бүләк итеп, әтиебез Рәшит һәм әниебез Роза белән гөрләшеп, төп нигездә яшәп киттек. Тормыш кеше гомеренә үзгәрешләр һәрчак кертә. Синең хезмәт юлыңда үз җае белән нефть өлкәсенә алып кереп китте. Башта Әлмәт нефть техникумын, аннары инде Әлмәт нефть институтын уңышлы тәмамлап, яңа өлкәдә дә сынатмыйча эшли башладың. Инде менә күп еллар бу катлаулы тармакның абруйлы хезмәткәре бит син. Бу еллар күп шатлыкларда китерде. Улыбыз Нияз мәктәптән соң Әлмәт политехник техникумын уңышлы тәмамлап, бүгенге көнне югары белем ала һәм әйбәт кенә эшләп йөри. Кызыбыз Айсылу исә безне сөендереп 9нчы сыйныфта укый. Гаиләбезне олы кайгылар да урап узмады. Авыр шир газиз әтиебез Рәшит Зәки улын безнең арабыздан алып китте. Соңгы минутларына кадәр бер туганнарың белән әтиебез янында булып, кулдан килгәннең барыннан да эшләдең. Әмма шир көчлерәк булып чыкты. Кадерле кешебезне соңгы юлга хөрмәтләп узаттык. Барыбыз өчен дә, аеруча әниебез өчен олы терәк, юатучы булдың бу көннәрдә сөекле кешебез. Газиз балам, сөекле тормыш иптәшем, кадерле әтиебез, туганыбыз Зәйр, сине чын күңлебездән алтын юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа бездән бер генә теләк: саулык, сәламәтлек, тән сихәтлеге. Чөнки алар озын гомер, шатлык, бәхет һәм күңелеңдәге илаһи нур тамчысы бит. Яшәү дәфтәреңә озын, тыныч гомер язылсын иде шушы изге минутларда. Яныңда бары иң якын кешеләрең, ихлас, тугры, ышанычлы дусларың һәм изге күңелле кешеләр генә булсын. Ярдәмчел, изге күңелле, көчле рухлы, аңлаучы һәм яклаучы булуың өчен олы рәхмәтебезне җиткерәбез сиңа. Гомереңнең алтын урталыгы, озын гомер, саулык юлдаш булсын. Күңел түрләреңә шушы көнне бары шатлык, сөенечләр тулсын. Терәксең син, кирәксең син безгә, тормышыбыз күге булсын аяз, гомерләрнең көзе, кышы ерак, гаиләбездә булсын һәр вакыт яз. Иң изге теләкләр белән әниең Роза, тормыш иптәшең Ләйсән, улың Нияз, кызың Айсылу, апаларың Гәүһәр һәм Лира гаиләләре диелде әлеге матур тәбрикләү хатында. Хөрмәтле Зәйр абый, юбилеегыз котлы булсын. Якын кешеләр янәшәсендә тормышыгыз тулы түгәрәк булсын дигән теләктә калып, матур җырны да сезнең хөрмәткә яңгыратабыз. Туган көнедә без телибез сиңа, теләкләрнең бары изгесен. Еллар үтәр бик тиз мизгел кебек, гомер узганын да сизмисең. Һәр яңа көн алып килсен бәйрәм, шатлык җыры тынып тормасын. Картаямы дип һич тә хафаланма, 50 яшь ул гомер уртасы. Һәр яңа көн алып килсен бәйрәм, шатлык җыры тынып тормасын. Картаямы дип һич тә хафаланма, 50 яшь ул гомер уртасы. Туган көнедә, гомер бәйрәмеңдә, балаларың бүген яныңда. Якыннарың, дуслар, туганнарың җыелганнар тулы табынга. Һәр яңа көн алып килсен бәйрәм, шатлык җыры тынып тормасын. Карта
Qurtayam dip hiç de hafalanma 50 yaş ol ömür ortasında Туғансың жерге бақыт үшін әткен әлкен сию жеміші ташыламасын Құдайды асынан әр туған күн бақыт үліші әр яңа күн алып келсін бәйрәм шатлық жыры тынып тұрмасын Қартаям деп hiç de hafalanma 50 yaş ol ömür ortası Her yana gün alıp gelsin beyren Şadlık jırı tınıp durmasın Qardayam деп hiç de hafalanma 50 yaş ol ömür ortası Qardayam деп hiç de hafalanma 50 yaş ol ömür ortası 50 yaş ol ömür ortası Тәбрикләү хатларын дәвам итеп, алдағы котлау сүзләрен Рафак абый Анамовка юллыйбыз. Туган көнең котлы булсын, елмаеп көлеп яшә, якыннарың сине котлый, бәхетең түгәрәк, гаиләң булсын һәр чак янәшә. 1961 елның 7 мартында Актаныш районы Ахун авылында колхозчы гаиләсендә 5-нче бала булып Анамов Рафак Гыният улы дөньяга аваз сала. Кечкенә сабый чакларын мәктәп елларын узганнан соң 1979-81 елларда армия сафларында да хезмәт итә ул. Бүгенге көндә инде якыннарының кадерлесе, хезмәт уңышларына сөенеп, балалар янәшәсендә куанып яшәүче кадерле кешебезгә йөрәк түрендәге иң изге теләкләрне җиткерәбез һәм бүгенге матур бәйрәме юбилее белән котлыйбыз. Кадерле кешебез, котлы булсын, әти, туган көнең гел шатланып үтсен көннәрең, сиңа сөенеч кенә китерсеннәр якыннарың, барлык дусларың. Язлар гына бүләк итәдер ул бу дөньяга синдәй затларны, рәхмәтләргә кушып кабул итче йөрәктәге барлык назларны. Гомер үтә диеп моңсуланма, өмет гөлкәйләрең сүнмәсен, алтын төсендәге якты көннәр барыр юлларыңны бизәсен. Матур тормыш, сәламәтлек теләп, туган көнең белән котлыйбыз. Шатлык белән озын гомер үтеп яшәвеңне генә телибез. Иң изге теләкләр белән балаларың, туганнарың, кода-кодагыйларың диелде әлеге матур тәбрикләү хатында. Чыннан да Рафак абый юлланган теләкләр барысы да чынга ашсын, якын кешеләрегезнең кадерлесе булып, саулык, сәламәтлектә гомер кичерегез. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти.
Язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, шушының белән безнең бүгенге эфирыбыз ахырына якынлашты. Бәйрәмнәрегез котлы, мүбәрәк булсын. Иң изге теләкләр барысы да чынга ашсын. Исән-имин булыгыз. Внимание, встречайте! Открылся новый магазин детской обуви «Юпик». Мы подготовили достойный ассортимент обуви для детских ножек в соответствии с трендами сезона и необходимые сопутствующие товары. Ваш ребенок в обуви от магазина «Юпик» будет чувствовать себя комфортно в любое время и в любых условиях. Для этого наши консультанты всегда помогут определиться с выбором в соответствии с индивидуальными особенностями вашего ребенка. А наши цены не оставят вам шанса уйти без покупки. Кстати, уже действует скидка 35% на весь зимний ассортимент. Магазин «Юпик» – главный по детской обуви. Ознакаево, Ленина 24, телефон 8 917 261 00 58. Именная ложка – безусловно отличный подарок на праздники и будни. В торговом центре «Шифа» заработал отдел именных подарков для самых любимых. Наши приборы смогут украсить ваш стол и послужат прекрасным подарком на долгие годы. У нас в ассортименте только качественные ложки российского производства. Также оперативно выполним коллективные заказы. Ждем вас по адресу Ознакаево, торговый центр «Шифа», улица Нефтяников, 33, телефон 8 987 173 63 95. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня. Открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Ознакаево. Шихудинова, 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67. «Колор» – еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор» от и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша.
Ознакаева, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Ознакаева. Отправление из Ознакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНРЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.